Сентябрь айы башында көрәш дөньясы өчен генә түгел, гомумән төрки дөнья өчен зур вакыйга булды. Сүзебез Казахстан башкаласы Астанада үткән бөтен дөнья күчмәннәр уеннары хакында бара. Мондый зур чараны игътибардан читтә калдыра алмыйбыз. Без әле аны тагын күп еллардан соң да искә алачакбыз. Чөнки бу чыннан да тарихи вакыйга. Безне татарларны күчмә тормыш рәвеше алып барган халык дип әйтеп булмый әлбәттә. Тик күчмәннәр белән бик күп уртак якларыбыз бар. Һәм иң зур уртаклыклар тел, дин, гырыф-гадәтләр, милли уеннар якынлыгы. Шуңа Татарстан Республикасы елдан-ел бу уеннарда актив катнаша бирә. Башка еллар белән чагыштырганда быелгы уеннар иң масштаблысы. 85 ил, 2000 ярымга якын спортчы, Россия җыелма командасында 29 Татарстан спортчысы чыгыш ясады. Атлы спорт төрләрендә казакча көрәш, кыргыз алышы һәм татар көрәшендә безнең егетләребез һәм кызларыбыз җиңүгә ирешә алдылар. Бу күп төрләр спорт төрләре безнең төрләргә ошаганнар. Шуңа күрә Татарстан спортчыларына бу бик килешеп тора һәм без монда күп төрләрдән катнашабыз. Әйтергә кирәк, атлы аударыш уеннарында да катнашабыз. Көрәш уеннарында да, казак көрәшендә дә, алышта да кыргызларның. Монда безне Казакстанда бик яраталар, хөрмәт итәләр, безгә ачык чырай күрсәтеп, безнең белән бердәм булалар. Киләчәктә бу уеннарны безнең хыялыбыз бар, үзебездә дә үткәрергә. Киләсе елга иншаллах шушы Кашимиклар уеннарының конференциясын үткәрергә планнарыбыз бар. Әгәр дә безгә үткәрергә моны тәкъдим итсәләр, без моны иншаллах оештырып чыгалабыз. Чөнки безнең яңа заман таләпләренә җавап бирә торган спорт корылмаларында оештыручы кешеләребез дә бар. Бар мөмкинлекләр бар. Евразияның жүрегі. Казахстанга да айрым рәхмәт әйтергә кирәктер. Уеннар бик югары дәрәҗәдә оештырылган иде. Сез бу ачылыш кадрларын гына күрегезче. Бер сүз белән афәрин. Без генә түгел, алар да булдыра икән. Гомумән, юкка гына төрки сүзе тире дигәннән килеп чыкмагандыр. Ачылыш тамашасын карарга мәртәбәле кунаклар, дәүләт башлыклары да килгән. Алар арасында безнең рәисебез Рөстәм Миңнехановны да күреп була иде. Ә бу уеннарның җөмһүриятебез өчен никадәр мөһим икәне турында сөйли. Уеннарда 20 спорт теркәлгән. Ат чабышлары, милли көрәш төрләре, уктан ату, хәтта интеллектуаль уеннар. Көрәш дигәннән монда көрәшнең берничә төре тәкъдим ителгән. Казакча көрәш, кыргыз алышы, татарча көрәш. Көрәш безнең халкыбызның канында инде ул. Мөһим түгел, ширәмдәме, келәмдәме, аттамы. Әйе, ат өстендәге көрәш аударыш дип атала. Монда да безнең егетләр сынатмады. Алмаз Камалетдинов, Илнур Гыбайдуллин, Инсаф Хусейнов пьедесталга менделәр. Мин үзем ат спорты белән шөгыльләнә идем бәләкәйдән. Именно беренче тапкыр 2019 елда Лениногорскида Фәрит абый уздырды шушы аударыш уенын. И шуннан без шушы уенны белән гел шөгыльләнәбез, уйныйбыз. Безгә бик ошый бу уен. Илнур Гыбайдуллин Кукмара егете, кечкенәдән татар көрәше белән шөгыльләнгән. Аударышта бу миңа бик булыша ди спортчы. Мин үзем атлар тотам, атлар бар, көн саен шул ат өстендә йөрибез, сабантуйга әзерлибез, ярышларга әзерлибез. Теге аерым әзерлек белән иткән юк инде. Атнага 5 тапкыр спортзалда көрәштә, кич белән атлар янында. Просто шуның аркасында миңа бу спорт төре җайлырак бирелә. Атка мәхәббәт монда катнашкан һәр егетнең кечкенәдән башлана инде. Алмаз Камалетдинов та шундыйлар исәбендә. Нинди спорттан килдегез?
Biz başlıca skачкаларда йөрдек. Иң беренче татар атлары белән. Аннан соң уже аударыш спак уйный башладык. Мондый зур бәйгедә беренче тапкыр. Аударышны безнең республикабызда да популярлаштырасы бар әле. Сабантуйларда тамаша эффекты ягыннан көрәштән ким куймый бит. Аллага шөкер, бу өлкәдә янып көеп йөрүче кешеләр бар. Тамчыдан гүл җыела. Ерак әле революцияга кадәр безнең бабайлар моның белән көрәш үткәргәннәр. Бигрәк тә әле мин хәтерлим, без малайлар булып та, бәләкәй чагында атлар белән теге дубыр бар инде Карабашта. Шул дубырга барып, шунда атланып, шунда көрәшә идек барыбер. Һәм су кергәндә атлар белән керәбез дә, шул атларда теге йөзеп итеп, шунда алар белән шунда бары көрәшәбез. Ул безнең канда бардыр инде ул. Менә без аны һәр яңартып җибәрдек. Яңадан кагыйдәләрне дөрес кенә әйтеп яздык. Уеннарны карарга Казахстанда яшәүче бик күп милләттәшләребез дә җыелган икән. Алар өчен якташларын күрү генә дә сагыну сусавын азмы күпме баса бит инде. Бик яхшы чыгыш ясадылар балалар. Бөтенесен котлыйбыз. Безнең менә бу бәйгедә булгану, шундый хисләр, шундый зур. Бик шат. Рәхмәтле, Казахстанга рәхмәт. Әйдәгез аяктагы көрәшләргә күчик. Андыйлар монда өчәү әле. Һәр берсендә безнең егет кызларыбыз катнаша. Кайберәүләре хәтта 2 дисциплинада бил алыша. Менә мәсәлән, БРИКС уеннарының триумфаторы Дина Гыйззатуллина. Уеннарны ул башта казакча көрәштән башлады. Һәм Чиләбе өлкәсенең Кунашак районы кызы Дина өчен бу чыннан да зур сынау булды. Шақырылады. Иран ұлттық және белбеу күресі федерациясының президенті. To present Traditional and Belt Wrestling Federation of Iran. Бірінші орын алған үшін алтын медальмен Дина Гиззатуллина марапатталады. Ресей. The first place awards, gold medal goes to Dina Gizatulina, Russia. На играх кочевников меня заявили в 2 вида. Әлеге күчмә халыклар уеннарда мине 2 төрдә белдерделәр. Кичә казакча көрәштә катнашып 3нче урынны алдым. Казакча көрәш дзюдо һәм самбога охшаш, әмма аерыла торган моментлары да бар. Тәҗрибә өчен бу бик яхшы нәтиҗә дип уйлыйм. Также меня заявили в борьбу алыш. Үзенә бераз ят булган көрәштә пьедесталга менү зур осталык күрсәткече. Шулай ук Дина кыргыз милли көрәше алышта да катнашты. Катнашуына түгел, җиңде дә әле. Молодец. Син тырыштың, ахырга да бирмәдең. Кичә казак көрәшендә 3нче урынны яулады. Бүген әлхәмдүлиллә казак кызы белән бик кискен көрәштә соңгы секундларда җиңү яулады. Ул бирешмәде. Әзрәк гаделсезлек булды. Судьялар хәрәмгә керделәр әзрәк. Шуңа да карамастан Дина үзенең характер белән, кеше белән җиңү яулады. Мин горурлык хисләре хистем. Яңадан Россия гимны, Россия флагы зур аңлыларда бүген. Әлбәттә, бу ярышларда беркемгә дә җиңел булмады. Уеннарга барган көрәшчеләрнең берсе дә призлы урынсыз кайтмады. БРИКС уеннары җиңүчеләре Динар Кәлимуллин белән Азат Габдрәшитов бу юлы алтынны ышкындырдылар шул. Азат бераз җәрәхәт тә алды. Без аңа тизрәк савыгуларын теләп калабыз. Ә менә 65 килограмм үлчәмдә чыгыш ясаган Алексей Абрамов көндәшләренә бер мөмкинлек тә бирмәде. Билбау көрәш тәҗрибәсе бу очракта бик булышты аңа. Шулай ук алтын медальне матур алымнар күрсәтеп, пәһлеваныбыз Радик Салахов та алды. Финалда аның көндәше Радиктан әллә 2 тапкыр авыррак булса да, безнең спортчы сыкландыргыч техника өстенлеген күрсәтте. Россия гимнын ишетү күңелгә бик рәхәт. Шуңа күрә без бик шат тырыш алдык Россия гимнын җырлатырга бүген. Казахстанга бик зур рәхмәт. Без бик яхшы каршы алдылар. Без нык шаккатты күп җирләрдә булган булды. Алар кебек каршы алган кеше булмады. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт. Бөтенләй биршады. Бу уеннар да мин 2016 елда беренче тапкыр булдым Киргизиядә. Бу бик зур уен. Шуңа күрә мин бик шат, что монда эләгә алдым и җиңә алдым. Безнең Радик Казакстанның иң көчле көрәшчесен һаваларга күтәреп салды.
Ул бросок ясаган вакытта, алым ясаган вакытта без гурланып утырдык. Безнең Татарстанда нинди көчле пәһлеван җегетләр бар. Безнең янда аксакаллар утырды. Үзенең Казакстан көрәшен көч биреп, алар әйтәләр, безнең көрәшләрнең булай һавадан ук очканнары юк иде. Ничә килограмм көндәшең? Ничә? 150 килограммлык авырлыктагы көрәшчене безнең Радигыбыз һаваларда онышырып Orkasına saldı. Radik tebrikliyiz. Şin baklıvar, değil mi? Bu jingüge hazırlandık. Bu Allah'a şükür bizde Igri Brix buldu. Şuna göre Andaz Bor'da bulduk. Ondan sonra Tağın Spor'larda bulduk. Şuna göre biz her vakitte hazır, itirşabız hazır buluruz. Türkiye'nin joğrafya salmak derecesinde dünyasının güçlü oyunu altın zöldüleri Raniz Gilazetdinov Lisey. Oyunlarның тагын бер герое ул әлбәттә Ранис Гыйләҗетдинов. Аның финалдагы румын көндәшенең дә әзерлеге югары дәрәҗәдә иде. Тик безнең егетләр тиз генә бирешә торганнардан түгел. Ранис Gilazetdinov марапатлады. Ресей. The first place awards gold medal goes to Ranis Gilazetdinov, Russia. Авышта мен бірінші деп қатнашам. Өзім күрішші, татар күрішшісі, бәнекейден өк, әти білән сабантуарда күрішуға шыққан егенде нетіп тұрдым, көңілім жанып тұрды, сабантуарда күрішшілер көргестім, шуңа көре 5-6 яшта бірінші тапқы шықтым. Мұнда отқан приемдардағын әтінің тігіне бар енді. Ол күсәткен приемнан бірінші 5 яшта ішлеп қойған приемны мұнда да келіп шыға. Ауыр туы келді, бүтін күндешлерімді күшлі еді. 100% жеңермен deyip de ümitlenmegeniyim. Çünkü bütün rektör türlü illerden kelgenler, Barsa'da hazırlangan. İştüm boyunca kaybı komanda var, Adeniz var, ütkergenler şu şeyler için. Şuna göre bir jengil doğru gelmedi, imganı sınıf bittim, avaşkı jengildim. Rahmet edesim kile etimenime, yakın kızıma, treneri varıma, şuara zor rahmet, Tatarstan'a zor rahmet. Çünkü bunda alıp gelip şu şimdi o yarışta katlaşırga özümüzün fark bilen zor vaxt benim için. Ağız o kubrak Bilbao kırışına şoğan, klasik stildagi Bilbao kırışı deyip etigende, anda moment везение deyip etigende, yalgışlık momenti bir küp tıyıla. Bizim Tatarca kırışta bitken güçlürek, teknikçilerek, tizerek şu jenge. Шуңа күрә без спортзалдан чыкмыйча тик түгәбез. Без дә төрки халыклар белән рухи бәйлелекне тоябыз. Ул безгә көч бирә, безне көрәшче итә. 4 авырлыкта катнашып 4 медаль оттылар безнең егетләр. Әйе, безнең көрәштә дә башка милләт егетләре урыннар ала. Һәм бу чыннан да куанычлы хәл. Вак-вак адымнар белән булса да татар көрәше бөтен дөньяга танылып бара. Әлбәттә, моның белән без бик горурланабыз. Безнең көрәш керде, икенче тапкыр керде уже бу системага, Игорь Кочевников программасына керде. Шуңа күрә бик шатбыз. Бөтен Россия Федерациясе менән, Халыкара Федерациясе менән, Җәүдәт Михатович Минахметов исеменнән безнең президентыбыз федерациянең. Вот бөтен көрәшчеләрне, во-первых, судьяларны, бөтен кем безне карый, бөтен болельщикларны котлыйбыз. Менә шул знаменательный көн белән тагын да киләчәктә киләсе Игорь Кочевников булачак Кыргызстанда ала бирсә, киләчәктә безнең яхшы отношениялар булып, бөтен оргкомитетлар белән, бөтен среднеазиатский республикалар белән тагын киргә Аллаһ насыйп итсен. Уже 4 весовой категория белән түгел, бөтенсе 11 весовой категория алып кирсен шунда. Әлегә сезнең белән саубулашып торабыз, киләсе очрашуларга кадәр көрәш сөючеләр.